Элекей Шентер каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Үзек урамнар буйлап узып, хезмәт ветераннарын хөрмәтләделәр. Идел буе федераль округының айрым сак батальоны автоюриш оештырды. Түз адымнар белән атлап, Бенкамада җиңү парады репетицияләре башланды. Хәтер сагында мәктәпләрдә үлемсез полк акциялары үтә. Җиңү символы. Сан сау, бәхетле булыгыз. Бала бакчаларында тәрбияләнүчеләр Георгий тасмасы акциясына кушылдылар. Телевидение белән якыннан танышу медиа конкурсының сайлап алу этабында катнашучы яшьләр НТРга экскурсияга килде. Җиңү чакрымнары Идел буе федераль округының айрым сак батальоны автоюриш оештырды. Ул ике мөһим датага Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгына һәм шәһәрнең 60 еллыгына багышлана. Колоннага Казан, Әлмәт һәм Түбәнкамадан 21 автомобиль керде. Бәйрәм рухын тудырып, алар үзәк урамнар буйлап уздылар һәм шин заводы ветераннарын хөрмәтләделәр. Сәфәргә безнең хәбәрчебез дә кушылды. Патриотик символика һәм әлемнәр белән бизәлгән машиналар Түбәнкамага юл тота. Алар бөек җиңүнең 81 һәм шәһәрнең 60 еллыгына багышланган автоюриш катнашучылары. Колоннада 21 автомобиль, экипаж белән Идел буе федераль округының айрым сак батальоны командиры Сергей Толстых җитәкчелек итә. Колонна шәһәрнең үзәк урамнары буйлап узып, мәңгелек ут янында тукталды. Биредә сәнәгать предприятие ветераннарын хөрмәтләделәр. Аларны якынлашып килүче бәйрәм белән котлап, бүләкләр тапшырдылар. Без булар өчен бик рәхмәтлебез. Безне онытмаганыбыз өчен бу мероприятие бик кирәк. Алга таба да безнең балалар, безнең оныклар бу теманы бер вакытта онытмасыннар. Шушы матур көн өчен, шушы аяз күк йөзләре өчен безнең бабаларыбыз үзләрен корбан иткәннәр. Шуңа күрә моны бер вакытта да онытырга ярамый. Автоюриш икенче тапкыр оештырыла. Узган ел Казанда үткәрелгән булса, быел Түбәнкамада. Аның максаты каһарманнарны искә алу һәм яшь буында ватанпәрвәрлек хисләре тәрбияләү ди оештыручылар. Акция мәңгелек утка чәчәкләр салу белән тәмамланды. Альбина Валиева, НТР яңалыклары. Түбәнкамада җиңү парады репетицияләре башланды. 9 майда мәктәп һәм студентлар командалары арасында иң яхшы взводлар, көч подразделениелары сафта йөрү осталыкларын күрсәтәчәкләр. Парадта барлыгы 1000-гә якын кеше катнашачак. Репетицияләр көндә уза. Әлеге уңайдан көндезге 1дән кичке 6 яртыга кадәр спорт урамыннан октябрьнең 50 еллыгы урамына кадәр җеп ягы һәм спорт урамы киселеше октябрьнең 50 еллыгына кадәр так ягы юл ябык булачак. Автомобильчеләргә маршрутларын алдан уйларга киңәш ителә. Түбәнкама мәктәпләрендә үлемсез полк акцияләре үтә. Бөек җиңүнең 81 еллыгына багышлап, 38 лицейда тирән эчтәлекле программа әзерләнә. Бәйрәмне кадет корпусы барабанчылары взводы чыгыш ачып җибәрә. Балалар илебез тынычлыгы өчен көрәшкән ата-бабаларының портретларын алып киләләр. Патриотик чара әлеге уку йортында 4нче ел рәттән оештырыла. Өлкән сыйныф укучылары вальста бийләр. Бәйрәмнең дулкынландыргыч мизгеле җиңү көне җырын башкару. 9 май алдыннан Түбәнкама районы башлыгы ветераннар советы вәкилләре белән очрашты. Радмир Биләев чарада катнашучыларны якынлашып килүче бөек җиңү бәйрәме белән котлады. Түбәнкама ветераннарына патриотик тәрбия бирү мәсьәләсендә актив эшләре, шәһәрнең иҗтимагый тормышында катнашулары өчен рәхмәтен җиткерде. Быел әлеге оешма 46 еллыгын билгеләп үтте. 3нче буын университеты да елдан-ел популярлык казана. Өлкән яшьтәге студентлар саны гына түгел, биредә факультетлар саны да арта. Очрашуда шулай ук авыл җирлекләре башлыкларына яңа мемориаль комплекслар урнаштырганнар өчен рәхмәт хатлары тапшырылды.
Безнең чыгарылышларны интернның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында да карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Бүген гаилә паркында бәйрәм рухы хөкем сөрде. 72-нче, 75-нче, 77-нче балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр Георгий тасмасы акциясына кушылдылар. Яшь түбән камалар җиңү символын үз куллары белән ясап, аларны зур горурлык белән узып баручыларга өләштеләр. Бәйрәмне музыкаль чыгышлар да бизәде. Нәни артистлар сугыш җыры җырларын күңелгә үтеп кирерлек итеп башкардылар. Акция безгә кирәк халыкны берләштерергә, өлкәннәр белән балаларның үзара тапсыннар, бер-берсен аңлашу дип әйтергә микән инде, чтоб аңлашып яшәргә, бергәләп, берләшеп яшәргә, только безнең арада только булсын мәрхәмәтле, мәрхәмәт, якты, хәерле, бәхетле көннәр генә тусын киләчәктә. Исән сау, бәхетле булыгыз, бәйрәм белән. Видеога төшерү, монтажлау серләрен алар яхшы беләләр. Интерга экскурсияга Татарстанның 7 балалар йортында тәрбияләнүче сәләтле 16 бала килә. Яшьләр медиа конкурсының сайлап алу этабында катнашучылар. Конкурс эшләрен тәҗрибәле жюри әгъзалары бәяли. Аның составына республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре, Түбән Кама муниципаль район администрациясе, матбугат сәркәтибе, Интер медиа холдингы җитәкчесе кергән. Җиңүчеләр Чистай, Әлмәт һәм Лениногорск балалар йортлары. Алар Татарстан данын Уфада узачак округ фестивалендә тәкъдим итәчәкләр. Әлеге конкурс Идел буе федераль округының бала чакны кайтарырга округ фестивале кысаларында үткәрелә. Аның максаты ата-ана тәрбиясеннән мәхрүм калган балаларга ярдәм итү һәм социаль адаптацияләү. Бүген Россиядә радио көне билгеләп үтелә. НТР медиа холдингы бер юлы 2 радиостанция белән билгеле. 2005 елдан башлап Түбән Камалар DFM-ны 107.5 ешлыгында тыңлыйлар. Федераль эфирны җирле программалар День-Ньюс, Һава торышы, бөкеләр һәм сәламләү, котлау һәм конкурслар белән патитайм тапшыру тулыландыра. 2022 елдан 105.1 ешлыгында Ретро FM станциясе эшли. Көн сайын эфирда үзебез әзерләгән тапшырулар, һава торышы, бөкеләр, яңалыклар һәм сәламнәр чыга. Анда котлауларны тапшырырга һәм якыннарыбызны тәбрикләргә була. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.